Рәшит Уахапов исемендәге Татар мәдәнияте иҗтимагый фонды матбугат өчен Биләр Палас кунакханәсе конференция залында Уахапов фондының яңа концерт сезонына багышланган матбугат конференциясе уздырды. Конференциядә безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та булып кайтты. Тулырак алдагы язмада. Планнарга килгәндә иң беренче тагын шундый күңелле хәбәр әйтәсем килә. Бездә 2 ел буе яңа татар җыры конкурсы үткәрелде. Ул шактый кызыклы фикерләр дә, бәхәсләр дә уятты. Әлеге конференция берничә зур бүлекне берләштерде. 3нче яңа татар җыры бәйгесе, халыкара Шәрык базары төрки эстрада фестивале, халык җәүһәрләре гастрольләре, Вагапов фест яшь башкаручылар бәйгесе хакында сүз барды. Заманында Илһам Шакировтан татар халкын иң авыр заманнарда нәрсә саклап калды дигәч, ул ислам дине һәм татар моңы, татар җыры дип әйткән иде. Ул хәтта ислам дине белән яшәп укыган татар җырын. Шуннан да бүгенге көндә татарда моң бар икән, тел бар икән, милли гадәтләр, гырыф гадәтләр бар икән. Бу беренче чиратта менә әлегедә баягы күңелдә моң булу белән бәйләнгән. Әгәр дә синдә күңелеңдә моң юк икән, татар рухы юк икән, синең милли сыйфатларың инде үзеннән үзе барлыкка килә алмый. Җыр дигәнне, бүгенге җырның торышы дигәнне безне борчырлык нәрсәләр бик күп. Менә бүген дә без Вагап фондының пресс-конференциясендә шул турыда бик тә җитди сүз алып бардык. Без генә түгел, өлкән урта буынга түгел, безнең балаларыбыз бишектән үк, балалар бакчасыннан, мәктәптән үк аларны тыңлап, ишетеп, үсәргә яшәргә тиешләр. Менә шул вакытта гына аларның күңеленә милли моңлар кирип калыр дип мин уйлыйм. Чарада шулай ук Татарстанның атказанган артистлары Раяз Фасыйхов, Тәслимә Низами, Динә Латыпова, җырчы Рисәнә Мустафина һәм Вагапов фонды директоры Рифат Фаттахов катнашты һәм кичәне алып барды. Оештыру мәсьәләләре, проблемалары, һәр тамашаның тарихы, үткәрелү вакыты, катнашучылар, кунаклар турында аңлатмалар бирелде. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.